Хәерле кич, кадерле дуслар, туганнар, милләттәшләр. Рөстәм Маликов исеме татар җыр сәнгате мәйданында уртада аерым бер бүленеп, аерылып, ерактан күренеп торган исем. Ни өчен? Чөнки табигатьтән сирәк туа торган лирик-драматик тенор тавыш һәм башкару осталыгы һәм бөтен дөньяны колачлый алган аның диапазоны, әлбәттә инде, аны аерып тота. Бу тавыш безгә Ходайдан бирелгән, ул безнең милли байлык булып тора, без аның кадерен генә белмибез. Чөнки хәзерге заманда Арча белән Балтач арасында чабып йөрүчеләр бик күп булган вакытта, мондый зур җырчылар, зур колачлылар һәм консерватория класслары аша узып, теләсә нинди жанрда, опера, романс, халык җырлары, алар Рөстәм өчен бер нәрсә түгел. Татарча әйткәндә, ничего не стоит, чикләвек капкан кебек кенә. Һәм бу аның бик күп яңалыклар алып килгәнлеге дә безгә мәгълүм сәхнәгә. Менә курай белән халык көйләре, композитор, классик композиторларның әсәрләре иң беренче башкаручылардан ул булды. Ул бик зур рәссам да, без аның художник икәнен дә әле бик күпләрегез белми торгандыр. Ул чикле, аның чикләнмәгән таланты, ул нишләптер зур булып тар даирәдә генә күренә кебек, минемчә. Бәлки, аның ул шулай зур даирәләргә чыкмау, киң киң площадька, мәйданга чыкмау аның тыйнаклыгыннан, үзен күрсәтмәвеннән һәм күренеп торсын өчен бер нәрсә дә эшләмәгән кебек. Миңа калса, чөнки талымсызлык та кирәк сәхнәгә. Ә Рөстәмдә ул юк. Ул һәрвакытта да менә 2004 елдан бирле безнең Габдулла Тукай исемендәге дәүләт филармониясе каршында Илһамият иҗат төркеме эшләп килә. Ул анда да бик актив катнаша. Һәм, әлбәттә инде, бу концертларның бәясе арта Рөстәм катнашканда, ул анда умыртка сөяге булып тора. Мин анда бик күп очракларда алып баручы сыйфатында чыгам. Зинаһар мактый күрмә. Һәрвакыт. Ник мактадың? Менә бу шушы сыйфаты бердән ул аны зурайта, үстерә, икенчедән, иҗатын зурайтып, киң мәйданга таратыр өчен дә комачаулыйдыр. Рөстәм Томакаев, мин бик күп итеп синең турыда сөйли алам, мин бик күп төрле Рөстәм Маликовны беләм, чөнки без бер педагогта укыдык аның белән, без профессор Исмәтуллинның укучылары. Шушы соңгыда без сиңа бер биргән идек инде моны. Бусы икенче экземпляры, дубль два. Әмма ләкин моның эчендә гонорары бар. Халыкны син чакыру билетлары белән җыйдың, гонорарын без түлибез. Чөнки Габдулла Тукай исемендәге дәүләт филармониясендә озак-озак еллар эшләү һәм Башкорт дәүләт филармониясендә эшләү, дөньяның бөтен почмакларына чыгарып бастырсак та, без Рөстәм белән горурлана алабыз. Аның өчен ояласы түгел. Бик күп җырчылардан оялып утырабыз филармониядә, әмма ләкин Рөстәм чыкса сәхнәгә, без рәхәтләнеп, бу безнеке. Чөнки безнең хезмәттәшләргә дә, артистларга да горурланыр, мактаныр кеше кирәк. Без аның белән мактанып йөрибез. Күтәреп чыктым. Чөнки менә мондый концертларны оештырыр өчен бик зур хезмәт, бу йокысыз төн, борчулы көннәр белән генә була. Аның артында аның тормыш иптәше Ләйсән ханым бар. Мин аны чакырыр идем монда, шушы чәчкәләрне аңа тапшырыр өчен. Рөстәм, синең рөхсәтең белән. Ул мондамы? О, менә килеп бар. Бөтен халык. Менә алкышлыйбыз, дуслар, әлбәттә. Аның концертлары монда бик күп кергәндер дип уйлыйм. Әлбәттә, ирне ир иткән дә хатын, чир иткән дә хатын ди. Без аларга таянып җырлыйбыз һәм сезнең өчен. Зур рәхмәт. Бәйрәмегез белән сезне.